күрмәгән күпме сукмаклар бар, мин эчмәгән чишмә сулары. Бер тапкыр да барып карамаган йолдызларның кече зурлары. Мин күрмәгән янартаулар сулый, мин чуммаган елга диңгезләр. Бер көн килеп, горур тауларны да тузан итеп бәлки тигезләр. Тыңламаган күпме кошлар җырын, күпме таңнар минсез атканнар. Мин туганчы ничә гасыр буе офыкларга учак якканнар. Мин белмәгән күпме серләр яши, пышылдавы агач урманның. Их, ачасы килә бер пәрдәсен, дәвер булып төшкән томанның. Бу дөньяның ифрат күптер сере, санап чыгу кемгә кирәктер. Бу дөньяның иң серле җире күкрәгендә янган йөрәктер.